Nene, әкият сөйлеп алсы. Әкият мә кызым. Сөйләйді ғой нәнәсі кызыма хәзер. Әкият та сөйләйім, йомақ та сөйләйім. Менә борын заманда яшәгән дигән төстә суйыр. Көндә сайын ағаш башкат сагып утыра дигән, тыңлаша дигән. Авыл якта инде бер төрле кошматур итеп йырлай дигән. Иттәсе башы белән дәешеп китә дигән күкәрикуга суйрайды дигән. Юк дигән отып авылга барып карап килә инде дигән. Бәни мондай кош булай матур сайрайды дигән кызым. Авылга чыгып килеп авылның иң бейек испит баганына утырып карай дигән. Кемнең ишегендә мондай матур тавышлы кош бар дип дигән. Утыратыгач күреп ипте. Берәүнең ишеге алдында матур йөнле курас алып килеп маңлай дигән дә кызым. Янында эт ювасы чебеләре йөгереп йөри дигән. Килеп ипте дә суйыр курасның янына дигән. Вай, курас нүгәрде дигән. Понимаешь, чәләк пошигелле матур синең туның дигән. Карасы дигән. Нидә генә йөннәр синдә юк, кызылы да бар, коңыры да бар, күге дә бар, агы да бар дигән. Карап баксы минең тунымны дигән. Минең туным кара гына дигән. Әдәйгәтлек синдә бичә дигән. Эт ювасы бичәләрен йөгереп йөри тагын төрле куялар дигән. Аклы чуклысы да бар, кара чуклысы да бар, чыбары да бар дигән кызым. Әһә дигән курас. Бар ғой, миндә дигән, бичәләрем дигән дигән. Ә син суйырнуга өйләндеңме дигән. Суйрайды дигән. Юк. Өйләнү өчен минең өстемә киятгән бүтнәй туным да юк дигән. Менә син миңа әгәр дигән курас түгәр. Биреп торсаң үзеңнең туныңны дигән. Мин чыгып кыр якырга бичә истәп бакыр идем дигән. Менә икиткән бар. Курас ышангандай дигән. Әйтеп бер генә көнгә бирәм тунымны дигән. Иңгән 2 көнгә нүгәрде дигән. Усак мин тоже кара тун киеп йөри алмыйм. Минең көндә сайын байрам, көндә брастик, көндә туй дигән. Биреп яң курас суйырга тунын. Суйыр 1 көн юк, 2 көн юк, 3 көн юк. Тора дигән менә хәзер курас. Баган башта кычкырып, кикирико дип кычкырмай дигән уже. Ап кил тунны! Ап кил тунны! Дип кычкыра дигән. Менә күрше кунагың тун бирсә дигән. Өйләнер идем дигән суйыр курасга. Алдап китепте менә шалай кызым. Өпсә, ят йокла инде. Әкият шуның белән тәмам.